Өченчесендә дә анда Рәзилнең бармаклары миңа күренеп тора. Авыртмаган башка тимер тарак, кредит. Хатын-кыз бәхете, ком сәгате. Мин шундый күп беләм. Дөрес, дөрес, дөрес һәм тагын бер кат дөрес. Барыгызга да сәлам! Сез Мин беләм исемле интеллектуаль шоу карыйсыз һәм аның алып баручысы мин Гөлназ Асаева булам. Тапшыру ТНВ һәм Татарстан Республика Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм аның рәисе Әхмәтов Марат Готуф улы ярдәмендә тормышка ашырыла. Бүгенге чыгарылыш кунаклары белән дә танышып үтик. Болгар радиосының иң дәртле иртәнге шоу тапшыруы алып баручылары Рөстәм Гайзуллин, Эльвира Вильдан һәм Илнар Йосыпов. Ничек хәлләрегез, ничек килеп җиттегез, кәефләрегез ничек? Аллага шөкер, бик яхшы, бик шәп. Интеллект ягы ничегрәк икән сездә? Аксый. Ага, Эльвира. Бөтерегез дә җавап бирегез әле, менә миңа бик кызык. Юк, аның кадәр, ничек дип әйтим? Нормальный акыллы инде ул, нәрсә утырасың? Юк, юк инде интеллект ягыннан мин менә шундый югары дәрәҗәдә дип әйтә алмыйм инде. Белгәнне беләбез, белмәгәнне юк инде. Ә мин беләсезме, кемнәр рәтеннән? Мин үзем беләм дип тыгылучылар рәтеннән, аннары белмим икән дигән нәтиҗәгә килүчеләр рәтеннән. Аңлашылды. Сезнең белән бүген бик күңелле булачак, чөнки сез инде шундый дәртле, энергиягез ташып тора. Һәм инде миңа да көч өстәп торасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде, әлбәттә, сез әзер булсагыз, Әзер. без башлыйбыз. Әзер, әйдәгез. Беренче тур кагыйдәләре белән дә таныштырып үтик. Э, димәк, безнең экранда э, һәр кешегә чиратлап рәсем күрсәтелә. Аларның барысын да бер сүз бәйли. Шул сүзне атарга кирәк. Әгәр дә сорау бирелгән катнашучы белми икән, башка катнашучы мин беләм дип әйтсәгез, мин инде сезгә җавап бирергә мөмкинлек бирәм. Һәр дөрес җавапка бер балл. Сез әзерме? Әзер. Әзер. Без әзер. Без әзер. Беренче рәсем Рөстәмгә. Рөстәм. Мин. Сез әзерме? Әзер. Барлык игътибар экраныбызга. Беренче сурәт безнең. Нәрсә дип уйлыйсыз? Э, бу башлык бугай, баш Башлык. Әйе. Дөп дөрес. Икенче сурәт. Суган. Суган һәм баш бармак. О. Бу өч сурәтне нәрсә бәйли? Нәрсә дип уйлыйсыз? Аларны һәрберсендә шул сүз бәйлиме, әллә аларның өчәү бергә җыелып, ниндидер бер сүзгә китерә? Һәрберсендә дә шул бер сүз бар. Бер сүз бар. Суган уңышы әйбәт булды. Шапка киеп җыйдык. Салкын иде. Әйе. Башлык, әйме. Һәм суганның нәрсәсе? Башы. Һәм нәрсә дип уйлыйсыз? Баш. Димәк, без Рөстәмгә бер балл бирәбез. Чыннан. Дөресмени? Җиңел икән бу. Җиңүчебез. Аллага шөкер. Эльвира. Әү. Бу рәсемнәрне нәрсә бәйли? Ничек уйлыйсыз? Сиңа катлаулырак булды бугай бу, Эльвира. Бабзилар ничек? Һәр бер рәсемдә, менә беренче рәсемдә ике ир кеше бәхәсләшә. Әйме? Икенчесендә кан аккан. Әйе, бу кан. Һәм монда ниндидер кызу концерт инде. Ниндидер түгел инде, Болгар радиосы. Бәйрәм концерты. Юк, Болгар радиосында бик күп концертлар, шуңа әйтәм. Нәрсә дип уйлыйсыз, Эльвира? Әйдәгез уйлап карыйк әле. Менә миңа беләсезме нәрсәсе генә шаккатыра? Беренче рәсемдә дә алар менә шулай бармакларын күрсәтәләр, әйме? Икенчесендә дә бармак. Ә өченчесендә Өченчесендә дә анда Рәзилнең бармаклары миңа күренеп тора. Баянчы бит. Баянчы бит. Ник, ник бөтенесендә дә бармак соң анда? Ник шул бармакка бәйләнә? Бармак аркасында чыккан бәхәс. Әйе. Рөстәм, сез дә ярдәм итегез әле. Менә уйлыйбыз әлегә, ярдәм иткәнче бит. Нәрсәләр аңларга тырышырга кирәк. Ә бәлки бу теге мәҗлестә була бит әле, зыяфәттән соң ахырдан теге талашып та алалар. Тукта әле безнең бәйрәм концертыннан соң беркайчан да талашкан Юк, ул менә башта талашалар. Кем? Кан тыешалар. Артистлармы? Юк инде. Аннары концертка баралар. Монда карагыз әле, ни өчен монда кан? Менә кан, мине шул гына әзрәк төпчендерә. Ә, юк. Кайнар дигән әйберме әллә? Бәлки. Бик якынсыз сез, Эльвира. Башка сүз. Сез бик якын, бик. Кызу. Эссе. Эссе. Кызу дип әйттегезме? Кызу дидеме? Я кызу. Дөп-дөрес! Ник миңа шундый авырны бирәләр соң? Мин бармак. Бармак кан монда, әйме концерт, ничек аны гомумән бәйләп була? Юк, мин ул бармакны гомумән күрмәдем дә, ул канны менә Гөлназ. Ну, бик аңлашылмый. Дүрт дип игътибар иттем. Мин әнә тегендәге бармакларны, калганнарындагы. Менә теге Рәзилнең бармаклары күренеп тора. Ничектер менә тынгы бирми, әйме Рәзилнең бармаклары. Шаштың инде шул Рәзилнең бармаклары белән. Матур уйный бит ул. Әйдәгез, алга таба барыйк. Безнең инде өченче рәсем, ул инде безнең Илнарга бирелә. Алла! Дилә Нигматуллина. Каләм. Каләм. Хәм. Туфли. Әйе. Нәрсә дип уйлыйсыз? Нәрсә? Нәрсә бәйли? Нәрсә бәйли, Илнар? Костюм? Татарча сүз. Э, кием. Кием. Э, юк, кием түгел. Нәрсә тагын? Нәрсә дип уйлыйсыз? Дилә Нигматуллина шундый матур тавышлы, нинди генә җырлары юк аның. Инде матур җырларының берсе монда. Композитор, шагыйрь, бәлки? Сез инде якын. Тагын, тагын, тагын. Иҗат. Иҗат, дөрес, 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 сез якын, бик якын. Тагын нәрсә бар микән? Бу, әйдәгез, мин сезгә бер генә сүз әйтәм. Бу җыр турында сүз бара. Илнар! Хатын-кыз бәхете, ком сәгате. Күрәсезме, мин сезгә ничек ярдәм итеп торам. Болгар радиосының музыкаль редакторы буларак, мөхәррире буларак ярдәм итеп җибәр, Дилә Нигъмәтуллина дип җыр булырга мөмкин. Теге кошлар нәселеннән. Әйдәгез, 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 тизрәк, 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 Илнар. Белмәдем лә! Бәлки башка кеше беләдер? Рөстәм мин беләм дигән шикелле иде. Ком сәгате. Бу Илзиләнең иҗаты белән бәйле. Карагыз инде матур туфли. Яздым, иҗат иттем. Беләсезме, тагын бер ярдәм итәм. Менә бу туфли, ул инде бер матур гына әкияттән алынган. Бәллүр. Бәллүр савыт тиз ватыла уала. Мин беләм. Шулмы? Бәллүр савыт тиз ватыла урала. Дөрес, Илнарга бер балл. Без дәвам итәбез. Хәзер тагын бер рәсем. Ул инде безнең Рөстәм Гайзуллинга бирелә. Рөстәм. Йөрәкне ашый, кесә янчыгын бушата, авыртмаган башка тимер тарак, кредит. Э, бәлки, тагын уйлап карыйк әле. Так, э, Бурыч. Мин бер фикерем бар, бәлки ул теге менә э, карак диде бит, әйме шуның синонимы түгелме икән? Тарак, тарак, тарак. Тарак. Юк, карак дигәнне. Менә әйттең бит, менә йөрәкне урлый ул, әйме кесәгә урлый. И, э, Дөрес, дөрес, Мине дә Эльвира. урлый. Э, Тарак. Су анасы малае. Әйе. Дөрес. Каракның икенчесе нәрсә була? И, Синонимы. Кыргалда. Юк инде. Юк. Ух дип башлана, р дип бетә. Минем Юк, мин уйлавымча, белмим, бу шуңа күрә баллны Эльвира без әйтсен. Эльвирага бирергә Әйдә. тиеш. Мин беләм ди. Эльвира, дөрес җавап? Мин беләм, угры. Дөрес. Эльвира Минем өчен гомер гомергә безнең карап карап булды лидерлар инде. рәтенә кереп бара, Аллага шөкер, Эльвира. Икенче рәсем, әлбәттә, Эльвирага. Эльвира, нәрсә дип уйлыйсыз? Күгәрчен. Балыкчы. Балыкчы, балык тота диңгез яры буенда, әйме? Илнар Рәхәтләнеп, яратканча космос иркенләп. белән Юк. элемтә. Беләсезме, күгәрчен ул тынычлык символы, әйме? Дөрес. Икенчесендә ир-ат әгәр балыкка бара икән, ул тынычланып кайта, әйме? Ә өченчесе мин яратмыйм инде менә бу йогадыр, медитация миңа гомумән туры килми, ул да тынычландыра. Бәлки тынычлыктыр? Дөрес, Эльвира! Эльвира! Сез безнең иң акыллысы булып чыктыгыз бугай. Туктагыз әле, башланды гына бит. Беренче турның соңгы рәсеме Илнарга эләгә. Илнар, бөтен игътибарыгыз экранга. Җирән чәчле кыз, алма. Аһа, һәм кар. Кар. Әйе. Бу өч рәсемне нәрсә бәйли? Кара, кара, тегесенең дә күзләренә кара. Өченчесе фразеологизм кебек булырга мөмкин. Фразеологизм? Фразеологизм. Фразеологизм. Юк, менә э, кояш, әйме? Кояш. Э, күзләренә төшкән. Монда да кояш. Нурлар. Кояш Тегендә нурлары. дә кояш Яктылык. Яктылык. Кызның бите шундый ал гына, әйме? Әһә. Матур гына, кып-кызыл тәмле алма. Һәм? Кар. Кар, салкын, кызара, бит кызара. Кардан. Салкын өшетә. Бит нәрсә эшли? Өши бит. Ага, һәм кызара. Кызара, Сез бик якын. Тагын нәрсә булырга мөмкин? Фразеологизм турында онытмыйбыз, Илнар. Фразеологизм. Нәрсәсе? Нәрсәсе? Ага. Эльвира, син беләсең? Илнар, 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 Илнар. Нәрсә булырга мөмкин микән бу? Кояш нурлары. Кызару, кызарып пешкән. Һәм нинди карлар ява? Кызыл кар ява. Дөрес. Илнар, бер балл сезгә. Шулай итеп, безнең беренче турыбыз тамам. Әлегә безнең баллар буенча Эльвира Вильданда 3 балл. Рөстәм Гайзуллинда 1 балл. Һәм Илнар Юсуповта 2 балл. Кадерле кунакларыбыз сезгә ничек ошадымы? Бик, бик ошады. Икенче турга күчәргә әзерсезме? Әзер инде. Алайса башлыйбыз! Шулай итеп, икенче турга без әзер. Һәм инде аның кагыйдәләрен сезгә сөйләп китәм. Кадерле кунакларыбыз, игътибар белән тыңлагыз. Экранда ясалма интеллект ярдәмендә ясалган фоторәсемнәр чыгачак. Аларда әйтем мәкаль, җыр яки әдәби әсәр исеме яшеренгән булырга мөмкин. Һәр катнашучы чиратлап җавап бирә. Әгәр башка катнашучы җавапны беләм дисә, өчкә кадәр санаганнан соң җавап бирү мөмкинлеге аңа күчә. Һәр дөрес җавапка берешәр балл. Сез әзерме? Әзер. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Киттек! Ура! Барлык игътибар экраннарга. Ай, нинди матур рәсем. Зәйнәп Фәрхетдинованың җыры түгелме? Бәлки. Сандугачым тургай. Син ал булсаң. Илнар, тагы нинди җыр беләсез? Сандугач һәм алмагач турында. Иң популяр җыр безнең э, татар эстрадасында. Сандугачлар капкада. Канатлары такта. Юк инде ул түгел. Бу иң, бу иң популяр дип әйтмәс идем. Алмагачлары, эх, алмагачлары. Дөрес! Бу баллны без Илнар Юсуповка бирәбез. Илнар, Сезгә уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Молодец. Мин сине бәреп узмыйм. Алай димә. Һәм миңамы? О. Бу Килер без булар. күрәбез арба. Моны инде миңа калса һәрберегез дә беләсездер. Хәзер эх дигәнче э, дөрес җавапны кайтарырга да мөмкинсез. Арба бик күп кеше җыелган һәм алар нәрсә эшлиләр? Җырлыйлар. Җырлыйлар. Димәк, Кем арбасы? нинди мәкаль бу? Нинди мәкаль? Шуның җырын җырлыйсың. Дөрес, Эльвира! Һәм инде әлбәттә без балны Эльвирага тапшырабыз. Киләсе сурәткә карыйк әле. Бу нәрсә дип уйлыйсыз? Бу отчет бирер алдыннан. Ел Бәлки азагы. Бик матур егетнең, бик матур егет рәсемдә. Һәм аның башлыгы яна. Исенә төште. Дөрес, Рөстәм. Э, ни яна, бүрек янамы? Дөрес, без баллы Рөстәм Гайзуллинга бирәбез. Киләсе рәсемгә күз салсак, анда ни икән? Бу безнең Рөстәм сиңа. шигырь. Йөрәкне бәйлисе, кемне кайсыгызның кулы җылы? Бәйлисе бар. Хасан Туфан. Дөрес, Илнар Юсупов, дөрес. А, без бик тиз барабыз, җәмәгать. Бик кызу монда безнең. Ярыйсы. Алдагы рәсемгә күз салыйк. Дуслар, бу каурый белән бәйле. Нәрсә дип уйлыйсыз? Нинди җыр дип уйлыйсыз каурый белән бәйле? Каурый. Каз каурыен алган әнисе кайтып бара. Юк. Әнкәйнең Су буена. чәчләренә Юк, җылы не булып. Каз каурые. Йо, ага, әйдәгез, әйдәгез, Айдар әйдәгез. Фәйзрахманов репертуарыннан түгелме ул? Луиза Су буен- Батыр Болгари көенә Су язылган ул җыр. буеннан әнкәй кайтып Юк, килә. Юк. Сез дөрес, сез дөрес э, уйлыйсыз, әмма ләкин Көе дөрес түгел. Су Каз кайнан әнкәй кайтып килә, каз каурые алган кулына. Дөрес! Кемгә бал бирәбез? Миңа! Бу ничектер э, барысына да бирә торган Барысына да бал бирә булып торган чыкты булды бу, бугай. барысына да, барысына. Бу нишләптер барысына да бирә 05, торган бал 05, булып чыкты. 05 була инде алайса. 0 0 Әйдәгез, әйдәгез, мин сезгә барыгызга да берешәр балл биреп Әйдә чыгам. шулай итәлек. Сез каршы түгелме? Юк, без бик шат. Халявага кем каршы? Алайса дәвам итәбез. Бу нинди әсәрдән икән? Э, Ганс Христиан Андерсен. Бу сер тотмас үрдәк. Дөрес! Хәзер тагын икегезгә дә балл бирергә туры килә инде Инде сезнең. без бит шулай. Алайса берешәр балл. Рөстәм Гайзуллинга һәм Эльвира Вильдан. Икенче тур баллары шулайрак. Рөстәм Гайзуллин 3 балл. Эльвира Вильдан 3 балл. Илнар Юсупов 3 балл. Гомуми алганда иң аз баллар җыючыбыз безнең Рөстәм Гайзуллин булды. Әмма ләкин бу әлегә генә барлык әйберләр безнең үзгәрергә мөмкин, шуңа күрә э, без инде Рөстәмгә мөмкинчелек бирергә булдык. Сез ризамы моның Риза, белән? риза, риза. Риза, риза. Әлбәттә. Без аңа ярдәм дә итәбез әле. Ой, ярый идемени? Ярый. Шуңа күрә Рөстәмгә өстәмә сорау. Минем беләсем килә, нигә бал корты чага? Ачуы килгәнгәдер инде. Нигә дә матур иттереп аңлатты Йо, балага. Нигә бал корты чага? Әйе, нигә чага бал корты? Бала сездән сорый. Ни өчен бал корты чага? Энем, э, беләсеңме? Бал корты нигә чакканын дөресен генә әйткәндә, э, мин үзем дә белмим. Тик аның урынында булсам, мин дә чагыр идем. Менә ул беләсең, бал корты ул көне-төне эшли. Э, чәчәктән чәчәккә куна, алып кайтып бушата. Э, тегендә балны тутырырга кирәк, анда син күз алдыңа китер, менә мондый берәү генә ул кәрәзне тегеме? Анда күпме бал тутырырга кирәк. Һәм җыен кешеләр Аңа комачаулап йөриләр, понимаешь? Әле шунда берәрсе тагын аңа кул да селтәп җибәрсә, ул тота, ах, син шулаймы, ди дә, шалт берне. Ну, кызганыч, ул анна үзе дә лә инә илләһи раҗиун, Аллаһу акбар була. Яхшы, Рөстәм, ә хәзер мин бу җавапка фәнни яктан җавапны укып китәм. Сез рөхсәт итсәгез инде, әлбәттә. Рөхсәт, рөхсәт. Әйдә минемчә генә калсын әле. Без бөтенебез шундый ышандык бит инде моңа. Мин дә ышанып инде беләсезме, Бал кортларын жәлли башладым. Шул тиклем менә Рөстәм абый ышандырып итеп сөйлисез. Мин сине костюмнан күз алдына китереп бардым теге. Бал корты Пчелкамы? костюмы. Фәнни яктан укып китимме? Әйдә. Әйдәгез. Бал кортлары агрессив түгел. Алар үзләрен саклау өчен генә һөҗүм итәләр. Әгәр сез умартага үтеп керергә тырышсагыз яки очраклы рәвештә бал кортын кыссагыз, кинәт куып җибәрсәгез, чәнчергә мөмкиннәр. Бал корты үз гомерендә бер генә чага ала. Чаккач, угы тәндә кала, кире тартып алырга көче җитми. Менә шулайрак. Ну, шулайрак Якын булды, якын булды. Якын булды, Бик якын булды, әйе. Шулай итеп, без Рөстәм Гайзуллинга бер балл бирәбез. Котлыйбыз. Шулай итеп, без өченче турга да аяк бастык. Ниһаять, сез шатмы? Без бик шат! Мин күреп торам, кәефләр безнең бик яхшы, бик кызу һәм дә инде өченче турны башлыйбыз! Киттек, ю! Өченче турда мин сездән кызыклы фактлар буенча 5 сорау бирәчәкмен. Аларга дөрес яки дөрес түгел дип җавап кайтарырга кирәк булачак. Һәм җавап бирү тагын да күңелле булсын өчен, Без сезгә өч коктейль әзерләдек. Ләкин аның берсе, берсе бик үзенчәлекле. Һәр сораудан соң аларны эчеп куерга кирәк булачак. Катнашучылар уен дәвамында үзенчәлекле коктейль эчүен күрсәтергә тиеш түгелләр. Ә инде уенчы көндәшләренә тотылмаска тиеш. Уен ахырында дөрес кеше ачыкланмаса, аңа 3 балл өстәләчәк. Барысы да аңлашылдымы? Аңлашылды. Рәхмәт. Без исән калабызмы коктейльләрдән? Исән калабыз. Аңлашылса башлыйбыз. Беренче сорау. Колибри артка оча торган бердәнбер кош. Дөрес. Дөрес түгел. Дөрес, дөрес. Без бала Мәктәптә чактан укыганда беләбез, шулай ул дип әйтәләр иде. дөньядагы иң кечкенә кош. Һәм ул Һәм бердәнбер артка артка оча оча ала. белә. Әйе. Ул теге, ни, Урал Днепр матае шикелле артка йөри ала ул. Эльвира, сез моның белән килешәсез, әлбәттә. Килешәм. Ә Илнар? Юк, мин килешмим, чөнки ул колибри кош түгел. Ага. Ул бөҗәк. Сезнең шундый Ул иң зур факт бөҗәк. бар, бит үзегездә. Ярый, алайса, мин инде сезгә укып китергә мәҗбүр булам инде. Әйме, чөнки монда бик күп бәхәс булды. Дөрес, алар бер секунд эчендә 150-дән артык канат кагу башкаралар. Димәк, сез бер йотым коктейльне эчеп карасагыз була. Сез инде үзегезнең коктейльләрегезне эчеп карадыгыз. Димәк, без икенче сорауга күчәбез. Яңгыр суалчаннарның ун йөрәге бар. Дөресме яки дөрес түгелме? Мин Ничек юктыр дип уйлыйсыз? уйлыйм. Мин юк дип Мин уйлыйм. дөрес дип уйлыйм. Чөнки суалчанны кискәч ул бит китә. Сез дөрес дип уйлыйсыз, Әйе, Илнар. бар дип Ул уйлыйм. нәрсәне генә куып бетәргә тиеш ул, ун йөрәк. Кайсы төшендә булырга тиеш аның Алар бит әйе, алар бит әле бер ритмда тибәргә тиеш, чисти теге башы китмәсен өчен. Суалчанны ун тапкыр кисергә була, димәк. Мондый гына булса, ничек ун тапкыр кисәсең соң син аны? Аның бит кечкенәләре дә бар. Киселә инде ул. Ә ялгыш йөрәген киссәң, аннары тугызына каламы? Шулай була инде. Юк, юк, дөрес Әйдәгез төгәл җавап. Дөрес түгел. Юк дип уйлыйсыз. Илнар? Бар дип уйлыйм. Дөрес дип уйлыйсыз. Рөстәм? Юк, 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 дөрес түгел. Дөрес җавапны ишетәсегез килә? Әйе. Әлбәттә. Дөрес түгел. Биш йөрәге бар. Биш. Ул шактый икән әле. Илнар э, ике суалчанда унау дип ишеткән ахры, әйеме? 50% ташлама, бишәү генә дип бит. Алар парлап барганнар да син унау дип уйлагансың инде, әйеме? Әйе. Э, сез инде үзегезнең коктейльләрегезне эчеп куерга мөмкинсез. Аны сез әйткәндә генә эчәргә ярыймы, әллә болай эчеп утырырга ярыймы һаман? Тәмле бит. Э, һәм инде мин укыган вакытта да сез аны эчеп куя аласыз, яме куркып утырмагыз. Ә ярыймыни? Ярый, барсы да, барсы да Э, алайса. нормаль. Э, юк. Э, без инде, мин сезгә тагын әйтеп узам, э, нинди генә тәме булмасын, без аны күрсәтергә тиеш түгелбез. Ошыймы, ошамыймы, менә матур елмаеп эчәсез дә һәм куясыз. Сөйләштек? Ну, мин синең шикелле елмая белмим. Өйрәтермен. Э, Без инде өченче сорауга күчәбез. Кеше ДНКсы банан ДНКсын 30% кабатлый. Дөрес дип уйлыйсызмы? моны? Дөрес булсын, әйдә. Рөстәм дөрес дип уйлый, Мондый Индира? мондый сәер әйберне юкка бирмиләрдер инде. Мондый сәер. Монда беләсезме, э, сорауда ук э, шундый теге бар кечкенә генә машина теге. Кечкенә генә нәрсәсе бар иде. Ыргагы бар, нәрсәсе Ыргагы бар? бар, 30% дип бит. 30% булгач, охшаган инде алайса. Юкка гына маймыл бананны ашамыйдыр инде, әйме? Дөрес булсын. Дөрес дип уйлыйбыз. Һәрбер һәрберегез әйтеп чыксагыз, бик яхшы булыр. Мин дөрес дип уйлыйм. Дөрес, дөрес. Юкка гына әйе маймыллар бананны ашамыйлардыр инде. Дөрес. Барыгыз да дөрес дип уйлыйсыз. Әйе. Дөрес җавапны мин сезгә хәзер әйтәм. Дөрес түгел. 50%. Белмисез сез. 50%-ка. Ә, 50%-ка. 50%. 30 гына да түгел, әйеме? 30-га гына да түгел, 50%-ка. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Банан, банан. Кара, бу җыр минем өчен. Я банан малоймы? Җыр. Я банан. Әйе, ул җыр минем өчен иң мәгънәсез җыр иде. Хәзер Хәзер шундый мәгънәгә әверелде, әйеме? Болай гына бер нәрсә дә булмый. Яңа заманча җырларын сүккән булабыз. Дүртенче сорауга без инде килеп җиттек. Дүртенче сорау менә шулай дип яңгырый. Ага, коктейльләрегезне эчебрәк утырыгыз, онытмагыз. Бер-берегезгә карагыз. Рөстәм, бер-берегезгә карашып утырыгыз. Гөлназ. Ага. Мин бу кешеләр белән һәр иртә бергә. Аларны тоер өчен миңа аларны күрү кирәк түгел. Аларның сулышларыннан да аңлыйм мин. Алайса, Рөстәм, миңа гына карап утырыгыз. Шуңа Дүртенче сорау. Сатурн һәм Юпитерда алмаздан яңгыр яварга мөмкин. Мөмкин. Илнар. Юпитерда гына. Юк, бер планетада гына. Бер планетада гына дип уйлыйсыз сез, әйеме? Рөстәм? Рөстәм. Елмайма инде алай иттереп уйлый алмыйм бит. Рөстәм. Гөлназ. Рөстәм, мин сезгә карагач елмаймыйча булдыра алмыйм. Гафу итегез. Без сезгә комачауламыйбызмы? Гафу итегез. Мөмкинме тагын бер кат сорауны? Сатурн һәм Юпитерда алмаздан яңгыр яварга мөмкин диелгән. Дөресме яки дөрес түгелме? Мин дөрес түгелдер дип уйлыйм. Мин дөрес дип уйлыйм нигәдер. Мин Юпитерда гына дип уйлыйм. Юпитерда гына дип Әйе, уйлыйсыз. Сатурнда яумый. Йөрәк бит бишәү генә булган. Хәзер инде мин дөрес җавапны укып китәм. Бу планеталарның зур үлчәмнәре гаять зур гравитация, басым һәм җылылык тудыра. Ике планетаның да тыгыз атмосферасы һавада углеродны кысарга һәм шул рәвешле асылташлар коелуны булдырырга мөмкин. Алар гадәти булмаган яңгыр тамчылары тәэсирен тудыралар. Димәк, бу дөрес. Дөрес, күрдеңме? Ә мин нәрсә дип җавап бирдем? Син юк дидең. Юк дидегез. Берегезгә дә бал. Бер әйбер уйлаганмын, икенче әйбер әйткәнмен инде, ярар. Әйе. Миңа 50% ташлама. Рөстәмгә бөтен әйбер ярый. Кара сиңа гел әллә ниләр ярый башлады монда. Сез коктейльләрегезне онытмагыз, Рөстәм эчеп утыр инде. Гөлназ, телисеңме, мин синең белән уртаклашам? Телим. Рәхим ит. Рәхмәт. Китереп биримме? Кирәкми. Әллә Урыныгызда аннары? гына утырыгыз. Урыныгызда гына утырыгыз. Яхшы, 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 яхшы. Минем сезгә яхшы яңалыгым бар. Без соңгы сорауга килеп җиттек, ниһаять. Ура! Нигә син Сез моны яхшы шатмы? сорау, яхшы яңалык дип уйлыйсың? Ну, Безнең китәсе килми. Китәсез килми. Нормально, чертәләр, сөйләштерәләр. Елмаеп торалар, Әйе. әйбәт Рөстәм. Әйдәгез, мин сезгә бишенче сорауны укып китәм. Бал бер кайчанда бозылмый торган Дөрес, бердән ризык. дөрес, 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 һәм дөрес. тагын бер кат дөрес. Әлбәттә. Дөрес. Әлбәттә. дөрес. Юсупов, беләсеңме ничек булды бу теге? Уйныйлар бит әле каменный теге сындыра башлый бармакларын. Рөстәм, бәлки сез аңлатып китәрсез? Ни өчен ул бердән-бер бозылмый торган ризык? Ничек уйлыйсыз? Эльвираның бабасы Умартачы. бал умартачы, әйе. Шуңа күрә җавапны ул бирә алырдыр дип уйлыйм мин. Эльвира. Рәхим ит, Эльвира. Нәрсә дип әйтик? Юк, нәрсәдән? Менә мин кечкенә чактан ук бабай умарта тота иде. Һәм балны дөрес саклаганда, дөрес саклаганда, ул чыннан да берничә дистә елга гына түгел, 100 елга җитә ала, чөнки аның менә бал кортлары турында да сөйләштек. Ул шундый яхшы итеп җыелып, әгәр дә инде менә шулай каплап, караңгы урында саклана икән, андагы составында булган төрле матдәләр, алар бозылмыйлар. Ниндидер ниндидер катнашма ул менә шундый, әйме, ул бозылмый торган, нәрсә дип атала ул? Бозылмый торган, бозылмый торган консистенцияне барлыкка китерә. Менә шундыйрак дип аңлата иде миңа бабай. Тик дөрес саклаганда гына, дөрес бал булганда. Аңлыйсызмы? Менә монда тагын бер сәбәбе бар аның. Шулай туры китергән Аллаһ Тәгалә. Чөнки бал корты болай да мескен, ул чага да үлә. Ә инде балы да бозылса, күпме тырышлык. Балы бетәбез. Әйе, ул бит инде бөтенләй аннары теге фәнни яктан. Әйдәгез әле фәнни яктан да укып карыйк, нәрсә дип әйтәләр икән безгә белгечләр. Бал ул шикәр, ә шикәрләр гигроскопик. Димәк, аларның табигый халәтендә су күп түгел. Табигый формада балның дымлылыгы бик түбән. Һәм мондый тирәлектә бактерияләр һәм микроорганизмнарның бик азы гына исән кала ала. Шулай итеп, өченче тур безнең тамам. Без балларны санаган арада, кемдә үзенчәлекле коктейль эләкте, без аны хәл итергә тиешбез. Аңларга тиешбез, кемдә ул үзенчәлекле коктейль эләкте. Сез кем дип уйлыйсыз? Фаразлар бар, фаразлар бар. Мәсәлән, минем эчемлек тәмле, беренчедән. Әйе. Икенчедән, нигәдер мин шулай дип уйлыйм, Эльвирны белә торып, ул гомумән теләсә нәрсә эчәргә ярамый һәм аның бераз гына да кимемәгәндер, чөнки ул имитация ясап утыргандыр дип уйлыйм, эчкән булып кыланып. Ну, Юсуповка Рөстәм, Эләккән дип телисеңме? уйлыйсыз? Эчеп бетерәм хәзер. Юк, бу бит минем фараз гына, шуңа күрә Юсуповка эләккәндер теге үзенчәлекле тәмсез Эчемлек. коктейль. Эльвира, сез ничек уйлыйсыз? Мин белмим. Кемгә эләккән? Беләсеңме, Гөлназ, ни өчен? Чөнки Рөстәм ул актер. Әйе. Ул Бик яхшы актер. Әйтеп бетергесез. Дәвам итегез, Гөлназ. Әйтеп бетергесез. Шуңа күрә алар инде сәхнәдә нәрсәләр генә эчмәгәннәрдер дә, нәрсәләр генә ашамаганнардыр, әйме? Алар аны матур иттереп тәкъдим итә беләләр. Илнар шулай ук безнең актер. Ул театр училищесын тәмамлаган, Салават Фәтхетдиновта укыган егет ул, әйме? Шуңа күрә мин Димәк, без ике актер арасында. Әйе, мин шуңа күрә, ә минеке мин ярата торган. Һәм Һәм нәтиҗә безнең. Мин мин белмим, мин кем дип әйтергә дә белмим. Илнар, сез фикерегез белән бүлешәсезме? Менә уйлап карап карап торам да, Эльвира тагын бер йотар зинһар өчен. Рөстәм Ифкатович. Син җавап бирәсең, эксперимент үткәрәсең. Ага. Һәм сез дә эчеп күрсәтегез. Алай гына булмый бит инде. Әйдә. Ул бетерде бит инде. Без менә шундый тавышлар ишетәбез. Сез эчеп бетердегез, димәк. Әйе. Бик тәмле булды. Юк, моны эчеп бетерергә ярыймы соң? Ярый, әлбәттә. Миңа тоемлавым буенча, мантыйгым буенча, Әйе. ха космос белән бәйләнәм дә мин. Э, Миңа нишләптер тоела Рөстәм Рифхатовичта. Ул теге Рөстәм Рифхатович. үзенчәлекле эчемлек эләккән дип. Исенә чыгып барыйм аннары. Кич белән Минеке бетте. Әйдәгез әле хәзер Тәмсез барыбыз да булса, мин тавыш гомумән- бирәбез. Кемдә нинди эчемлек эләккән? Кем Рөстәмдә дип уйлый, шул кул күтәрә. Эльвира да дип уйлый. Һәм Илнарда дип уйлый. Кем Илнарда дип уйлый? Мин белмим, мин әйтә алмыйм, алар икесе дә актер. Берсен сайларга кирәк, Эльвира. Берәр ничек булса да сайларга. Эльвира. Син Рөстәм дидең, әйме? Рөстәм син диде. Рөстәм. Рөстәм мафия. Мин белмим. Ну, Илнар булсын. Ну, Мин менә чын күңелемнән әйтә торган түгел. Илнар булсын дип уйлыйсыз. Илнар, Иге сез, икесендә дә. Жюри утыралар. Илнар, сез кемдә дип уйлыйсыз? Рөстәмдә дип уйлыйм. Рөстәмдә дип уйлыйсыз. Мин синдә дип уйлыйм. Иң күп тавыш безнең, димәк, Илнарда булды, шулай бит? Әйе. Илнар, сезнең эчемлегегез нинди иде? Миндә беләсезме, теге була бит әле. Чәй ясыйлар бит әле, әйе. Шуннан соң теге чәйнең әзрәк кала бит әле заваркасы. Әйе. Шул су белән кушалар да, менә шундый эчемлек иде миндә. Ә Рөстәмдә? Рөстәм, сездә нәрсә? Белмим дә мин, аңламадым нәрсә икәнен. Нәрсә эчкәнегезне аңламадыгызмы? Ниндидер җылымса морсикка ошады ул миңа теге карлыган шикелле шундый. Сезгә ошады? Әйе. Хәзер Эльвира. Беләсезме, бу вообще минем яраткан эчемлек иде. Менә үлеп яратам. Миңа нәрсә генә тәкъдим итсәләр дә, әйме, менә нинди генә эчемлекләр булса да, мин менә шушыны сайлап алам. Сез менә белгән кебек миңа шушыны биргәнсез. Әллә мин, ә мин үзем сайладым. Менә бәхет эшәйме? Бу тозлы кыяр суы иде. Рассол! Әйе. Сез шундый яхшы актриса, Эльвира, беләсезме сез шуны? Чөнки ул минем яратам. Менә ышан сиңа шуннан соң. Менә ышан, чыннан да. Без егетләргә уйлыйбыз. Җәмәгать, ул бит ялганламады. Әйе. Ул бит тәмле, ул аны ярата, Мин аны димәк. яратам, ул Тозлы шундый кыяр тәм, ярата чыннан тозлы да. кыяр яратам. Мин тозлы кыяр суына үлеп китәм. Һәм мин аны эчеп карадым да, мин аны тыела алмыйча эчтем. Ә мин беләсез, сезгә карыйм да, әйтәм, ниндидер тәмле лимонад эчә. Менә чыннан да шулай уйладым. Һәм инде безнең үзенчәлекле коктейль Эльвирага эләкте, шулай бит? Әйе. Баш авыртмаячак. Димәк, без Эльвирага 3 балл бирәчәкбез. Һәм без тапшыруның җиңүчесен билгеләр вакытка да килеп җиттек. Әйдәгез әле балларга күз салыйк. Илнар Юсупов 6 балл. Котлыйбыз. Котлыйбыз. Рөстәм Гайзуллин 8 балл. Әстәгъфирулла. Һәм Эльвира Вильдан 13 балл. Безнең абсолют җиңүчебез Эльвира Вильдан. Без сезгә менә Мин беләм проектының шундый матур сынын бүләк итәбез. Сезнең өегезне матурлап, ямьләп торыр дип ышанып калабыз. Рәхмәт бик зур. Котлыйбыз. Котлыйбыз. Ой, рәхмәт, Гөлназ. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт, минем әти-әниемә. Менә мин белмим, мин белмим дип йөрергә яратасың. Менә хәзер Син беләсең. Әйе. Бу хатын кызның акыллылыгын күрсәтә. Мин белмим дия дә бөтен әйберне белә. Миңа Белмимнең калса, баш авыртмый просто. Әйе, дөрес. Әйдәгез әле фикерләр белән дә бүлешеп алыйк. Ничек сезгә? Тапшыру ошадымы? Кызык булдымы? Күңелле булдымы? Фикерләрегез белән бүлешәсезме? Бик күңелле булды, Гөлназ. Рәхмәт чакыруыгызга. Чыннан да рәхәтләнеп ял иттек. Менә баштан ничегрәк булыр икән, ничегрәк җавап бирербез икән, борчылам дип утырадыр идем. Юк, барысы да әйбәт, шундый җиңелчә генә, рәхәт кенә. Урыннарыклар да бик рәхәт, буш теге су да эчерттеләр бик тәмле генә. Подставкаларга хәтле бар. Подставкалар да бар. Бигрәк әйбәт. Рәхмәт яусын. Шушындый проект оештырганыгыз өчен. Афәрин. Рәхмәт сезгә. Рөстәм, сезнең фикерләрегезне дә бик беләсе килә. Гөлназ. Әйе. Әгәр дә чакырсаң, мин тагын киләм. Рәхмәт, без сезне чакырачакбыз. Менә. Эльвира, безнең җиңүчебез. Ой, Гөлназ. Бу проект турында ишеткәч, безгә бит әле ничек нәрсә буласын әйтмәделәр дә. Без теге күзләрен бәйләгән мәче балалары шикелле бирегә килдек. Тик аңлагансыздыр, әйме, менә бер дулкында булу, бер-беребезгә ничектер ярдәм итү, егетләрнең менә шулай ике яктан, икесенең менә шулай мине канатландырып торуы, ярдәм итүләре, бу безнең уртак җиңү. Бик ошады. Э, менә шушындый проектлар алга таба да дәвамлы булсын. Э, Алга таба да шушылай безне чакырып торыгыз һәм бу беләсезме, э, ничектер ярыш түгел, ә менә команда белән тагын да берләшү шикелле булды. Шуңа күрә егетләр, рәхмәт сезгә, рәхәт уен өчен. Теге өстәл уеннары була бит, Әйе, күмәкләшеп әйе, уйныйлар, әйе. әйеме? Аннан соң эх, шәп булды дип. Тик кыяр суы, ай, бик тәмле булды. Анысы өчен аерым рәхмәт. Һәм инде, әлбәттә, сезгә бик зур рәхмәт. Шундый матур фикерләрегез, нурлы йөзләрегез өчен аеруча зур рәхмәт сезгә. Ә инде без сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз! Сау булыгыз!